Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Әхәт Гаффарның «Яшиселәр алда әле» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез күренекле артист Ирек Бахман укуында ишетерсез. Әйдә, диде Зөлхиҗә. Алар мунчага таба юнәлделәр. Мунчаның пәрдәленгән тәрәзәсе тонык кына яктырып, уты ишек алдында җәелгән яссы ташларга төшкән. Зөлхиҗә артыннан мунчага Сөнгатулла да керде. Авырып, байтак гомер больница ятып чыкты ул. Төп хуҗайда юк чакта йортлары, каралты курасы, элеккеге мунчасы янгын чыгып, кара көмергә әйләнгән. Ул кайтканчы улы Муса менә барысында өр-яңадан җиткергән. Инде йортта башка, лапас, абзар, келәтләр дә яңа, мунча да бүтән. Яңа мунчаның алачыгы җылы җыйнак иде. Кылгаларда пар-пар кайын һәм имән себеркеләре, мәтрүшкә бәйләмнәре элеп куелган. Шулар астында бер-берсенә күз салмыйча, тын гына, тик ялмыйча, моның инде бөтенләйгә ахырга кадәр шулай булачагын икесе дә аңлап чишенделәр. Теге чактагыча бик күптән тормышларының иң башындагыча беренче тапкырдагыча кебек иде. Озынча скамьяда термос, бер пар ак чынаяк, пычмакта күгәрмәс калайдан ясалган мичкә, аңа салкын су салынган, эмаль чүмечеленгән. Зөлхиҗә ишкә үтте. Җайлы утыртылган ишекне үз артыннан ашыгып япты. Сөнгатуллага кайнар дулкын килеп ягылды. Бар нәрсә тынып калды. Ул шундук кирип китмичә бераз басып торды әле. Зөлхиҗә җайлысын җайласын, үзе урнашсын, аның янәшәдә икәнне күнексен, озакка сузылган ялгызлыгыннан арынсын, элеккеге уйлары белән хәзер сөйләшәсе сүзләре арасындагы күперне уссын. Су тавышы ишетелде. Зөлхиҗә ләүкәнең кайнар такталарына салкын су куйды һәм кайнар судагы себеркеләрне әйләндергәләде ахырсы. Сөнгатулла мәтрүшкә чәчәгенең бер тармагын өзеп, татлы исен иснәде. Аннары пинжәк кесәсеннән пияла савыт чыгарып, учына 2 дару сәләп бушатты да тиз-тиз йотып җибәрде. Вакыт дип тынычландырды ул үз-үзен. Һәм теге чактагыча бик күптән уртак тормыш башлангандагыча шаяртып сүз катуларның, яшерен карашларның, якынлыкның инде бер кайчан да кабатланмаячагын аңлады. Теге чакта алар беренче тапкыр икәүләшеп кара мунчага кергәндә юка бузга аяк баскан шикелле булган иде. Хәзер аяк астында калын нык идән иде инде. Сөнгатулла ишкә узды. Алар усак такталарыннан ясалган тәбәнәк эскәмияләрдә тирләп утырдылар. Ә бит шушылай үз-үзләрен һәм бер-берсен яхшы тоеп, тыныч кына уйланган һәм көткән мәлләрдә Зөлхиҗәнең җырлап җибәргән чаклары да бар иде. Баш куям тезләреңә, яшь кыям эзләреңә, әллә ниләр бирер идем, ах дигән сүзләреңә. Ах итүләр бүтән булмас инде. Мунча яхшы, диде Сөнгатулла. Яхшы, диде Зөлхиҗә. Себерке гөбердәп тора. Чабын. Ә син? Мин аннанрак. Миңа кирәкмәс тә инде, дип Зөлхиҗә аягына басты. Әмма бөтен буена түгел, әйтерсеңлә түшәм аңа тәбәнәк иде. Түгәрәк алюмин табакка алмаш-тилмәш кайнар һәм салкын су салды. Алсу дигән шампунь савытының бүкесен бурып ачты. Сөнгатулла хатынның кызарган су һәм тир тамчылары белән тулган йөзенә карамаска тырышты. Алай да бик рәхәт иде. Юнык инде, диде Зөлхиҗә. Юнык. Мунча пары йомшарган иде. Кайын яфрагы исе бөркелеп тора.
Зөлхиҗә бармаклары белән таманлыгын чамалый-чамалый 2 табакка да су салды. Мунчаланы гөбертәтеп сагынлады. Әйләнмичә генә аңа сузды. Ул алды да аның янәшәсенә үк басып: "Әйдәл, карчык, сине үзем юындырыйм әле", диде. "Арканы гына у?" "Юк, баштан аяк дим." Зөлхиҗәнең аркасы турайып килде, тәне сагайды. "Ник?" диде ул. Һәм Сөнгатулла үз хатынын баштан аяк юындырып чыкты. Теш чокырларына җиткән озын, әмма юкарган чәчен юарга кыймады. Юа алмауына төшенде. Кешеләр үз чәчләрен үзләре юа. Сөнгатулла хатыны Зөлхиҗәне үз гөнаһларыннан арындырга теләгән шикелле юындырды. Ул моңарчы бер-берсеннән үзләренә алырга мөмкин булганны ахырнача алып бетергәннәрен аңлады. Бер-берсенә кирәк булган һәр нәрсә бирелеп беткән икән инде. Алар мунчадан бергә чыктылар. Зөлхиҗә агарып болдыр баскычыннан күтәрелде дә караңгылыкка кирип китте. Сөнгатулла бер кавым ишек алдында басып торды әле, күкне күзәтте. Йолдызлар ачык күренә, аңлаешлы иде. Шуннан соң ул Афганстаннан алып кайтып җирләгән төпчек улы Фәрхат кабере янына китте. Авыл тамам тынып, айның яшькелт нурында уйып ята иде инде. Зиратта шикерткәләр генә зыңлый. Әллә нидә бер карга тынычсызланып каркылдап куя, кайдадыр ялгыз эт өреп ала. Елга ягыннан су аккан тавыш килә. Дөнья тыныч, жан йылый иде. Урам ягыннан зират рәшәткәләренә тотына кайтты. Кайберләре җепсәнең чиреп тузган, кипкән урындагылары какшаган, кайсылары кубып ук чыкты. Алыштырасы булыр дип уйлады ул. Җепсәләрен алыштырасы, рәшәткәләрен кагасы. Кеше тоянган һәр нәрсә нык, ышанычлы булырга тиеш. Иртәгесен ул зират кыймасының кайсы җепсәләрен, күпме баганасын алыштырырга, ничә рәшәткә кирәклеген чамалап чыкты. Балтаны кайрагач, чүкечнең сабы ничек утырганын сынагач, кадакларны барлагач кына эшкә кереште. Яхшы коралны ул гармун шикелле ипле булырга тиеш дип белә. Кайбер көнне алыштырасы чирек җепсәдәге рәшәткәләрне кубарды, аннары яңа җепсәләр юнып баганаларга беркетте. Кайсы көнне төбен казып, яңа багана утыртты, тигез итеп рәшәткәләр какты. Үзе генә түгел, оныгы Тукай белән бергәләшеп. Җепсәнең юан башын үзе күтәрә, нечкә өчен Тукай тота. Баганаларны уртаданрак күтәрергә тырышты, оныгына көч килүен теләмәде. Рәшәткә ташыганда гына аларны кеше тигез кебек иде. Һәр кайсы көченнән килгәнчә ала. Иске рәшәткәләрне яга бардылар. Баганаларны, җепсәләрне койма астына салып калдырдылар. Утырып бер ял иткәндә Тукай: "Утынга ярамыймы соң булар?" дип сорады. "Ярамый шул." "Ник ярамый?" "Ызгыш чыкмасын" дип. "Нинди ызгыш?" "Зират ул бөтен кешенеке бит, олан. Аның һәр әйберсе җәмәгатьнеке. Җәмәгать әйберсен бер генә кешегә алу килешми", диде Сөнгатулла. "Сүзе чыганың. Сүз арасына ызгыш кушылуы бар. Искеләр урынына без яңаларын кагабыз ич. Үзебезнекен?" "Ярамагач, ярамый инде улым. Без аңа калганмыни." Сөнгатулла үзен тынычландырырга тырышып эшләде. Зөлхиҗәнең алҗырсың, өзлегерсең дигәнне дә карамады. Улы Муса белән килененең эндәшмичә генә юл куюына да кимсенмәде. Ул зират турысыннан узып киткән кешеләрнең үз хакында ни уйлаганнарын, ни уйламаска тырышуларын да чамалады. Берәүләре үләргә әзерләнә ди бугай, икенчеләре карамыны,
Бирешәсе килмей, үҗәтләнә дип гаҗәпләнәдер. Ә ул үзе фақат тынычланырга ниятләп йөрде. Йөрәге тыныч кешегә көн дә бәйрәм ул. Бер көнне озаклап яңгыр яуды. Ул яшен яшнәүгә башта бәреп, аннары коеп яуган яңгырга тәрәзәдән карап утырды. Озаклап пыскырга керешкәч, тәрәзә төбендәге китапка күзе төште. Кулын алды. Лев Николаевич Толстой том икән, русча. Сөнгатулла диванга барып ятты. Башта сакаллы картның рәсемен карады. Аның тирән карашлы күзләрендә шагылып торган акыл чаткысы әсәрләтте. Әйтерсең лә, үзенең көзгедәге төбәп баккан күз карашын күргәндәй булды. Аннары ул арткы биттәге иштәлекне укыды. Ни язган икән? Андагы «О жизни» дигәне кызыксындырды. Яшәү турында. Каялы, дип уйлады ул, һәм укуы авыр булса да торган саен бирелеп китеп, яңадан тәрәзә янына яктыга күчеп утырды. Мин үләрмен, минем гомерем бетәр дип күз алдына килә. Һәм бу фикер газаплый һәм куркыта, чөнки үзен кызганыч. Ә нәрсә үлә? Миңа ни кызганыч? Гап-гади итеп караганда мин нәрсә? Ярыйсың, мин шушыннан куркаммы? Миңа шул кызганычмы? Бактың исә, юк икән. Тән, матдә бер кайчан, бер кайда югала алмый икән. Бер генә тамчысы да. Димәк, мин әнә шул тамчы белән тәэмин ителгәнмен. Ул тамчы өчен куркып торасы юк. Барысы да бер бүтән торыр. Ләкин юк. Кызганычы бу түгел диләр. Мин, Лев Николаевич, Иван Семенович кызганыч. Сөнгатулла әллә нишләп китте. Димәк, мин, Сөнгатулла Гәрәй улы да кызганыч инде, дип уйлады ул. Тукта, ник алай булсын дип карышты. Теләктәшлек эзләп, алга таба укуын дәвам итте. Ләкин бер кемдә 20 ел элек булган кебек түгел бит. Һәм һәр көнне ул башкача инде. Миңа ни кызганычсың? Юк, тегесе дә, бусы да кызганыч түгел диләр. Үземне аңлавым, үземне мин иткән нәрсә кызганыч. Ә синең ул аңың һәр вакыт бер төрле булып тормаган, төрлечә булган. 1 ел элек башка булган, 10 ел элек бигрәк тә башкача, һәм әүвәлрәк тагы да башкачарак булган. Күпме генә хәтерләмә, ул һаман үзгәрә барган. Синең хәзерге аңыңның сиңа нәрсәсе шул кадәр ошыйсың? Сиңа аны югалтуы нигә шул кадәр кызганыч? Сөнгатулла бераздан бу катлаулы, ләкин соңгы көннәрдә якын гына фақат үз күңелендә генә яшәгән аерым ачык фикернең бик гадиенә, аңлаешлысына тап булды. Син керә торган капкадан кергәнсең, чыга торганнан чыгарга теләмисең. Яңгыр вакытында Сөнгатулланы йокы баса башлаган иде. Китап аны сагайтып, айнытып, уйларын яктыртып җибәрде. Юк, ул үз хәле белән килешмәде. Китапта үзенә таяныч, юаныч эзләмәде, ә менә яшәүнең мәңгелек икәненә тагын бер тапкыр ышанды. Шуны аерым ачык күз алдына китерде. Менә иш. Ул үләчәге тагын билгеле кеше, зират коймасы төзәтә. Бу бит иң элек аның үзенә түгел, бәлки башка кешеләргә кирәк. Аларга гына түгел, җир йөзенең нинди торуына исәннәр белән бер тигез дәрәҗәдә үлеләр дә җаваплы. Шул исәптән зиратларның ничек торуына да, торачагына да. Шунсыз синең эшеңнең тере чагында да кирәге юк. Тормыш, ул әнә нинди икән. Элек ул авырмаганда йөрәге тибүен сизмәгәндә шикелле йөри иде. Тормыш нәрсә соң ул?
Толстой бәлки хаклыдыр да. Акыллы язган, нәкъ менә сине юаткан сыман. Әйе, яшәлде. Сөнгатулла үз-үзен бер кайчан кызганмады. Үз гомерен сугышта да кызганмады, эштә дә жәлләмәде. Гомер аңа тиздән бу дөньядан китәсен аңлагач кына кызганыч тыйла башлады. Анысы да су, агач яфраклары шауының, аяк табанын рәхәт кытыклаган үлән салкынлыгының, мунчада кайын себеркесе белән чабыну ләззәтенең үзеннән соңда каласын ачык күз алдына китергәч кенә. Хәзер улы Фәрхәт һәлак булгач, аңа үз гомере бөтенләй кызганыч тыелмый иде инде. Аңа анасы үз балаларыңның үлемен күрергә язмасын, я Ходаем дип теләк тили иде. Язмыш шуңа дучар итте. Хәзер ул анасы теләгән бу теләкнең барлык авырлыгын һәм авыртуын татыды. Ни үзгәрде соң? Сөнгатулланың үз-үзен кызгануы улын кызгану белән алышынды. Менә ни үзгәрде. Бу кызгану аны таштай бастырып тотмый иде инде. Гаделлек тантанасы, башка кешеләр гомере хакына эшләнгән эше белән кешеләр арасында калган улы Фәрхәт өчен горурланырга гына кирәк. Сөнгатулланың нәрсәсе үзгәрде соң? Ул тормышның мәңгелек түгел икәнен аңлады. Су ага һәм су кала да. Фәрхәт юк инде. Аның каравы Муса белән Майсәрә яңа кеше каршыларга җыйналар. Сөнгатулла аз йоклый башлады. Көндезләрен талчыгып, шерем итәсе килгәндә дә кайтып йокламады. Чын-чынлап яшим дигән татар кешесен йокы шире борынгыдан читләтеп үткән. Йокы үлемнең агайынысы. Бер көнне ничектер шушы хакта сүз кузгалгач, ул Тукайга иртәнге вакыт көннең яшьлеге, өйләгә кадәр балиглыгы, төштән соң ирлек чоры җитә, кич картлыкка тиң, төн исә көннең үлеме дип аңлатты. Оныгы, көн үлмәсен өчен төнлә аз йокларга кирәкмени? Дип сорады. Кирәк кадәр йокларга ярый, тик йокың уяу булсын. Үлем төнлә сагалый. Уяу кеше хыянәткә бирелми, ул тугры була. Андыйларга үлем юк. Фәрхәт абый, ул тугры булган. Шуңа күрә дә герой. Герой кеше үлми ул улым. Фәрхәт. Озакламый авыл советы председателе Валиша Хужин аны кичке җыелышка чакырды. Районның хәрби комиссары киләсе икән. Нигә икәнен әйтмәде. Моны бөтен авыл халкы белә иде. Бөтен гаиләләре белән бәйрәмчә киенеп бардылар. Культура йорты халык белән шыгрым тулы. Анда ниләр булганына, кемнең нәрсә сөйләгәненә Сөнгатулла төпченеп илтифат итә алмады. Сәхнәдә үзе белән янәшә утырган Зөлхиҗәне йөрәге тотмасын дип юаткалады. Колагына елеп әледән-әле тынычландырдай сүзләр әйтергә тырышты. Төпчек уллары Фәрхәт Тимершинның алтын йолдызы һәм Ленин орденын ата белән ананың кулларын ике куллап кыса-кыса биреп җибәрделәр. Икенче көнне алар орден белән алтын йолдыз медален бергәләшеп, Фәрхәтнең армиягә киткәнче кешелеккә киеп йөргән куе зәңгәр костюмына тагып куйдылар. Сөнгатулла хатынның күңелен күрергә ниятләп, йолдызны үзенең күкрәгенә якынайтырга да көч тапты. Зөлхиҗә төпчекләрнең ике тәрәзә арасындагы зурайтылган төсле фоторәсеменә куеп карады. Елашмадылар. Елашмадылар. Чөнки алларындагы уллары фоторәсемнән елмаеп, яннарындагы оныклары
куанып тора иде. Фәрхәт. Аның кабере турысындагы койманы төзәткән чагында Сөнгатулла багана төбен үтә ярсу казыды. Багананың иң тазасын утыртты. Җепсәнең иң турысын сайлады. Решәткәләрне бар дөньяны уятасы, уяу тутасы килеп, иң яхшы дусларга да, иң начар дошманнарга да ишетелерлек итеп, бар көче белән һәм нәфрәтләнеп какты. Шуннан соң Сөнгатулла Тимершин 1 елда 23 көн торды. Әйе, торды. Яшиселәр алда калды. Алда. Бу дөньяның ул ишеткән соңгы тавышы, былтыр олы җирдән аерылган яр кисентесенең тере үлән тамырларын үзә-үзә туба суына убылып төшүе булды. Аңа кадәр узган елның кыш башында ул икенче оныгы, яңа Фәрхәтнең дөньяга килүе авазын ишеткән иде. Сез язучы Әхәт Гафарның «Яшиселәр алды әле» дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәр күренекле артист Ирек Бахман укуында яңгырады.